Boş miyimni oşay promotorlar tüpsüz көңілімні текшіріп. Шәһәр, әлі сені меңінер тыңлар. Bir тынычлык, сырым үтініп. Bu söylenilgen şiirlerini kübrek intellektual şiirler olarak kabul ettim. Hem andı intellektual şiirlerini kübrek sahnede tügül, kitapta yazmaça variantta kabul etü jingilrek dep aytır edim. Çünkü bunda sahnede söylengen vakitte başını işletip, uylap, neşektir tınlap, жетишип те, үлгүрүп те булмайт. Такташлар язган, Жәлиллер язган шигирлер, Тукайлар язган шигирлер белән мәсәлән чагыштырабыз икән. Миңа хәзерге бу шигъриятте ниндидер табигатьне тасвирлаулар, ниндидер менә пейзажлар матур, ниндидер шушылар җитмәде ничектер. Беркемдә дә андый нәрсә күрмәдем. Күбрәк асылда мәхәббәт темасы өстенлек итә кебек, һәм мәхәббәт темасы булмаса да бер-береңә эндәшү ниндидер яки үзеңнең eylene tirenge indəşu. Мен соң қоян білейм. Әрбір келген өзінікін алды. Сөйлейді. Көпме yolunu өттік. Тағын көпме адым әлі қалды. Шиғыр аша мөрәҗәгать килеп чыга. Шуңа да бит аларны социаль челтәрләргә әләләр. Аларны укысыннар өчен, күрсеннәр өчен. Ул минемчә бушану юлы. Ничектер кешегә үзенә туры бәреп әйтә алмыйсың икән. Bu hislәреңне, уйларыңны, яки кешеләргә үзеңә авыр икәнен әйтәсең килә икән, бу күпмедер очракта бушану юлы булып чыга. Һәр буын миңа калса ул ниндидер яңалык белән килә инде. Мәсәлән, мин үземнең яшьтәшләремне әйтәм инде, алар формада төрлечә уйнарга яраталар инде, форма яңалыгы алып киләләр дип әйтсәк тә була.